Хәерле көн, эфирда Татарстан хәбәрләренең чираттагы чыгарылышы. Без сезне республикада сайлау барышы белән таныштыруны дәвам итәбез. Хәзерге минутка булган яңалыклардан башлыйк. Казан үзәгендәге 42-нче сайлау участогына тормыш иптәше белән Рөстәм Миңнеханов килде. Карл Маркс урамындагы КАИ бинасында урнашкан участокта 1600 сайлаучы теркәлгән. Иртәнге 10-га аларның 600 ләбе тавыш биргән инде. Анда хәбәрчебез Гөлназ Сайфетдинова эшли. Ул безгә бу участоктагы сайлау барышын җиткерер. Казан үзәгендәге 42-нче сайлау участогы бу КАИ бинасында урнашкан. Иртән участок ачылганнан соң монда 8 дистәләп кеше килгән инде. 10 тулганнан соң президент Рөстәм Миңнеханов килде. Рөстәм Миңнеханов тормыш иптәше Гөлсинә ханым белән бергә килде. Бюллетеннәр алып, алар тавыш бирү кабиналарына үтә. Бу участокта тавыш бирүчеләр арасында республиканың беренче затлары, спорт командалары тренерлары, шагыйрьләр бар. Барлык участоклардагы кебек саклык чаралары үтәлә, тавыш бирүчеләр шушында ук гриппка каршы вакцина да ясата ала. Табиблар монда инде 3-нче көн эшли. Үз гражданлык бурычымны үтәргә килдем. Кәефләр шәп, но кәеф шәбрәк булыр дип уйлыйм кичкә, чөнки концерт көтелә. Бу участокка 1600 сайлаучы туры килә. 3тән бире тавыш биргән иде. Аларның барысы да мин тавыш бирдем дигән беләзекләр алып чыга. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Үз тавышын инде иртән үк Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та бирде. Ул Лаиш районының Боровое Матюшино авылындагы 1749-нчы сайлау участогына килә. Ул табигатьнең матур урынында үзенчәлекле агач бинада урнашкан бу авыл җирлеге бинасы. Башта Минтимер Шәймиевның температурасын үлчиләр, барысы да тәртиптә булып чыга. Документ тутырганда ул сайлау участогы агзалары белән аралашып алырга да өлгерә. Здесь? Вот первый. Вы у нас первый всегда. Вот первый. Президентті қызлар біле бірге сайды біздің оны. Айры білеміз. Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин теркәлү адресы буенча Башкаладагы 116-нчы лицейда урнашкан 43-нче сайлау участогына хатыны Луиза ханым белән килде. Монда 2300 кеше тавыш бирергә тиеш. Бюллетень алганчы ул сайлаучылар белән фотога төшә. Аннары участокта эш барышы белән кызыксынды. Күзәтүчеләр белән сөйләште. Үз тавышын биргәч, журналистларга интервьюсында республика халкының яртысыннан артыгы сайлавын әйтте. Һәм соңгы арада авыл районнарда булып халык белән очрашкач, Татарстанлыларның республика үсешенә битараф түгеллеген ассызыклады. Күп кенә сораулар, күп кенә мөрәҗәгатьләр булды. Халык битараф түгел. Көне дә матур, кояшлы, җылы һәм шундый яхшы кәефләр белән җәмәгатем белән килдек. Нигә дигәндә, безнең конституция нигезендәге бурычыбыз гына түгел, безнең чыннан теләгебез дә күп кенә халык катнашсын иде, үзенең фикерен, сүзен әйтсен иде. Бу юлда тавыш бирү 3 көнгә сузылды. Бүген инде бердәм сайлау көне. Без кемне сайлыйбыз? Бер үк вакытта нинди компанияләр бара? Аларның үзенчәлеге нидә? Хәзер шул мәгълүмат белән танышыйк. Бу сайлауда тавыш бирү хокукына 2,937,257 кеше ия. 7000-е беренче тапкыр тавыш бирә. Барлык сайлаучылар да Татарстан президентын сайлый. Киләсе 5 елга. Президентлыгына сайламыйбыз, тагын 3 сайлау кампаниясе бара. Район, шәһәр һәм авыл җирлекләрендә муниципаль хакимият органнарына сайлау уза. Димәк, сайлаучы яшәү урыны буенча тавыш бирсә, ким дигәндә 2 бюллетень ала. Моннан тыш Түбән Кама округы буенча сайлаучыларга Россия Дәүләт Думасына депутатлыкка кандидатлар исемлеге белән бюллетень дә бирәчәкләр. Моңа кадәр Татарстанны тәкъдим иткән Айрат Хәйруллин урыны әлегә буш. Татарстан парламентына депутатны Алабуга округындагылар сайлый. Моңа кадәр сайланган Геннадий Емельянов илнең федерация советында сенатор булды. Димәк, һәр торак пунктның үз кандидаты, шуңа карап бюллетеннәр саны да төрле. Иң күбе 4 туры килә. Кайсы кандидат күпме тавыш җыйган, бүген кичке 8-дә сайлау участоклары ябылганнан соң саный башлыйлар. Бүген көн дәвамында Башкаладагы бердәм мәгълүмат үзәгендә Татарстанда сайлау ничек барышы турында сөйлиләр. Дистәләгән белгеч белән матбугат конференцияләре планлаштырылган. Аның беренчесе иртәнге 9-нчы яртыда ук булды. Республиканың үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев журналистларга тавыш бирү буенча якынча саннарны җиткерде. Я считаю, что вот с тем хорошим настроением. Бүгенге көн шундый яхшы кәеф белән узар дип өметләнәм. Татарстанлыларның активлыгы тиешле дәрәҗәдә булыр дип уйлыйм. Әлегә сайлаучыларның якынча 52% тавыш биргән. Искәртеп үтәм, бу якынча саннар, чөнки республикада берничә сайлау кампаниясе бара.
Татарстанда узучы сайлаулар тулысынча Роспотребнадзор таләпләре буенча үтә. 3 көнлек тавыш бирү сайлаучыларның иминлек чаралары куллануы һәм участокларда барлык шартлар тудырылырга тиеш. Куркынычсызлык чаралары ничек үтәлә? Айзат Шаймарданов үз мисалында сынады. Сайлау участогына кіруге бірінші іш итеп, сенің температураңны өлшейлер. Неше температура? 35. Анан соң қолға антисептик сибәләр. Әгәр дә минем очрактагы кебек битлек юк икән, шушында битлек, бармакча һәм каләм тәкъдим ителәр. Беренче эш тамам. Температураң югары булса, андыйлар ишек төбендәге аерым бүлмәдә тавыш бирә. Идәндәге әлеге юл күрсәтмәләре, ягъни уклар биредә сайлау участогына килүче халыкның агымы дөрес юнәлеш алсын өчен эшләнә. Менә махсус келәмгә басабыз. Исәнмесез? Сайлау участогында без инде менә шушы идәндәге юл күрсәтмәләре, сызымнар барысы да социаль араны саклар өчен эшләнгән. Нәкъ шушы шикләрне узмыйча гына социаль араны саклап, паспортны тәкъдим итәбез, һәм шуннан соң инде сиңа бюллетень бирәләр. Бюллетень алганда комиссия әгъзалары янына ук барырга кирәкми. Аннан кабинада үзеңнең каләмең белән тавыш бирәсең һәм бюллетеньне тартмага саласың. Сайлау участоклары һәр 2 сәгать сайын җилләтелеп, дезинфекцияләнеп тора. Тавыш бирү белән чыгу юлына юл тотарга кирәк. Һәрбер сайлау участогында кирү юлы һәм чыгу юлы аерым эшләнгән. Бу халык бер-берсе белән очрашмасын, контактлар булмасын эшләнгән. Айзат Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Сайлауларга килүчеләр арасында тән температурасы югары булган кешеләр теркәлмәгән. Участокларда гриппка каршы прививка ясату мөмкинлеге бар. Моннан бик күп кеше файдаланган инде, чөнки страховканәгә барып торасы юк, бу бик уңайлы. Сайлау участокларында иминлек чаралары ничек үтәлә? Бу хакта журналистларга Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина сөйләде. В дни голосования, это 11, 12, 13... 11-12 һәм 13-дә Роспотребнадзор хезмәткәрләре сайлау участокларында иминлек чаралары үтәлешен контрольдә тота. Кагыйдәләрне бозу очракларын теркәмәдек. Барлык сайлау участокларында тулысы белән иминлек таләпләренә җавап бирә дип ышандырып әйтә алам. Бүген Россия буенча да сайлаулар бара. Иң күп тавыш бирүчеләр әлегә Татарстанда икән. Бу әлеге сәгатькә булган мәгълүмат буенча. Моны Россия үзәк сайлау комиссиясе рәисе Элла Памфилова җиткерде. Әйдәгез аны тыңлыйк. Это вот по Государственной Думе у нас такая высокая явка в Республике Татарстан. Да. Это я вот и сказала. И по Государственной Думе такая низкая явка в Ярославской области. Ну, какая есть. Главное, чтобы реально. Республикада сайлау ничек бара? Бу хакта барлык яңалыкларны журналистларга бердәм мәгълүмат үзәгендә җиткереп торалар. Бу минутларда анда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская чыгыш ясый. Хәбәрчебез Рания Абдрахманова безнең белән туры элемтәдә. Рания, сүз сиңа. Хәерле көн, Айгөл, без Татарстан үзәк сайлау комиссиясенең бердәм мәгълүмати үзәгеннән булган мәгълүмат белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Хәзерге вакытта журналистлар алдында республиканың кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле Сәрия Сабурская чыгыш ясый. Ул сайлау участокларының халык өчен уңайлы һәм җайлы булуы турында сөйли. Сүзләренә караганда, аның иҗтимагый ярдәмчеләре, алар каядыр 50ләп кеше участокларга шәхсән чыгып, андагы эш барышы белән танышкан. Шулай ук Сәрия Харисовна үзе ябык сайлау участокларындагы эш барышын караган, әйтик, сүзләренә караганда тикшерү изоляторларында утыручылар 100% тавыш биргән инде. Шулай ук психиатрия учреждениеләрендә дәваланучыларның бер өлешенең дә сайлау хукукы бар икән. Алар да җомга һәм шимбә көннәрендә үз фикерләрен белдергәннәр. Шулай ук Сәрия Сабурская кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратының Койнар элемтә телефонына килгән мөрәҗәгатьләр турында да сөйләде. Менә ул хәзер шул турыда әйтә, идегез әле аның үзен тыңлап карыйк. Серьезный факт нарушения избирательных прав не поступило. Но очень много звонков по вопросу разъяснений такого плана, где голосовать по прописке, как голосовать по месту нахождения, что делать, если я опоздал, значит, зарегистрироваться и не смогу теперь по месту нахождения голосовать. Шулай итеп, ишеткәнегезчә, Койнар элемтә телефоны нигездә мәгълүмат өчен файдаланалар булып чыга. Кешеләр теркәлгән яки яшәгән урыны буенча кайда тавыш бирергә икәнлеген сорыйлар икән. Әлегә минем шулар иде, Айгөл, без әле мәгълүмат үзәгендәге алга таба булачак чыгышларны да тыңлавыбызны дәвам итәчәкбез. Рәхмәт, Рания, безнең белән турыдан туры элемтәдә хәбәрчебез Рания Абдрахманова иде.
Бүген Әлмәт велосипедчылар үзәгенә әверелде. Алар күпләп урамнарга чыкты. Иң активлары алар 300-дән артык кеше булып чыкты. Сайлау участогына да сәпиттә килә. Ни өчен кайберәүләре велосипедтан 1 минутка да аерылмый? Филиза Хәмидуллина хәбәр итер. Бүген велосипед юлларында бөкеләр хасил булды. Аларны кая калдырырбыз, урын җитмәс дип борчылучылар да булды хәтта. Шәһәрнең иң актив велосипедчылары бүген әнә шулай бергәләшеп сайлауларга килде. Ул беләсезме, ул бик уңайлы. Мәсәлән, монда бензин кирәк түгел. Велосипедларны иптәшем карап кына тора. Гүзәл Идрисова арада иң өлкәне, 2 тәгәрмәч минем аяклар ди ул. Велосипедка 20 ел элек почтальон булып эшләгәндә үк утыра. Миңа 72 яшь. Мин уже менә шәһәрдә торам 4 ел. 4 ел велосипед белән рәхәтләнеп йөрибез. Альфред Валиуллин да сайлауларга велосипед белән килгән. Беренче тапкыр президентны сайлыйм ди. Да, я сегодня приехал на велосипеде голосовать за президента, потому что Бүген менә сайлауга велосипедта килдем. Киләчәк өчен тавыш бирәбез бит. Элек сайлауларда катнаша алмаган идем. 3 ел чит илдә укыдым. На моей памяти где-то, наверное, 5-е выборы президента. Минем өчен бу 5нче президент сайлаулары. Бүген дә яхшы кәефтә кызлар белән җыелышып бирегә килдек. Клара Минхаҗева 15 ел элек велосипед сатып ала. Ул вакытта әле монда юллар да, парковкалар да булмый. Пенсионерларның үз клублары да бар хәзер. Моннан 2 ел элек ветераннар советы 200 велосипед алган. Алар белән өлкәннәр бушлай куллана. Отлаженная наша система, она предполагает. Бу безнең системага салынган эш. Клубта һәр вакыт велосипедлар бар. Аларны теләге булган һәр кем килеп ала. 100 километрдан артык махсус юллар, парковка урыннары, прокат хезмәте Әлмәтнең хәзер велосипедчылар үзәге дип йөртәләр. Кибеткәдә мин йөрим велосипед белән. Менә бүген сайлауга да килдем велосипед белән. Аллага шөкер, безнең бар дорожкалар. Без бик канәгать. Елдан ел бу транспортны сайлаучылар арта гына. Киләчәк үзебездән тора ди әлмәтлеләр. Тавыш бирергә дә шуның өчен килделәр. Әлмәттән Филиза Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанда сайлауга барган һәр кешегә мин тавыш бирдем дип язылган беләзек бирелә. Аның белән бүген Акбарс арена янында оештырылачак бәйрәмгә кереп була. Ул көндезге 12дә башланачак. Стадион территориясе берничә мәйданчыкка бүленә. Киберспорт, виртуаль өчен барлык аттракционнар эшләячәк. Әдәби мәйданчык һәм арт-объектлар тәкъдим ителә. Шунда ук ГТО нормаларын тапшырырга мөмкин була. Бәйрәм кичке сагать 4тә зур концерт белән дәвам итәчәк. Тамашачыларны Әнвәр Нургалиев, Гүзәл Уразова, Добро төркеме, Клава, Кока, Нюша, Салават, Хор Турецкова һәм Валерия сәлемләячәк. Концерт бәйрәм салюты белән тәмамлана. Бүген бездә төп сайлау президент сайлавы ул Тасыр оешының юбилей елына ук туры килде. Шушы 2 вакыйгага багышлап, Яшел Үзән кырында Татарстанның дәүләт символы канатлы барс ясап куйганнар. Гади барс кына да түгел. Аны чәчәкләрдә басу уртасында ясыйлар. Бу район һәм җирле эшмәкәр тәкъдиме була. Барс шул кадәр зур ки, аны бар кыш чатырган биеклектән генә күрергә була. Әйдәгез карыйк. Ошо торган биеклектән генә әлегә барысының бөтен гүзәллеген аңларга һәм тулы көчкә тыйымларга мөмкиндер. Инде якынлашкан саен син чәчәк дөньясына килеп эләгәсең. Менә шушы ак чәчәкләре, ягъни майлы тырма үсентеләре әлегә барысны сурәтли дә инде. Хәзер без мәсәлән аның алгы тәпи янында басып торабыз. Барс 1 гектардан якын мәйданны алып тора. Бу чәчәкләрне утыртыр өчен генә дә ярты тоннадан артык орлык киткән. Әлеге урын Казанны чыгуга Яшел Үзән Мәскәү юл киселешендә урнашкан. Фацели чәчәкләрен һәм барысны бу җирнең хуҗасы эшмәкәр Азат Мифтахетдинов үзе ясарга була. Бу инде теге бүләк кебек булды инде республика, тем более столетие. Шуңа күрә без менә шулай эшләдек. А фацели безнең теге растениеводство буенча инде без үзебез утырттык, монда пасекалар бар рядом жақын. Шуңа күрә бу теге инде приятный с полезным. Башта бу урында түбәтә ясарга теләгәннәр, аннары эшкә дизайн белгечен җәлеп итәләр. Ландшафт дизайнеры Елена Хәсәнова беренче тапкыр шундый зур эшкә алына. Вот размер этого. Бүтән өстәлне алып торучы сызаннар барыс башта шушында ясала. Махсус нокталар билгелиләр. Аннан проект нигезендә басуда эшли башлыйлар. Чәчәкләр техникасыз, кулдан утыртылган. Когда растовое изображение межевики уже. Башта ызанлаучылар үз программасына барс рәсемен урнаштырдылар. Аннан күпме нокта ясарга дигән сорау туды. Чөнки вак детальләргә аны күбрәк куярга кирәк. Шуннан 250 ноктага таяклар кададык. Барлыгы 10 кеше башкарып чыккан. Иң авыры кыска вакыт эчендә эшләп чыгу һәм газ үткәргечен
уртада калдыру булган. Хәзер фацелия чәчәк ату белән монда килүчеләр күбәйгән. Шушы фонда сурәткә төшәләр. Моннан тыш бу бал кортлары өчен дә бер дигән чәчәк, янда гына умарталар бар. Шуңа да юл киселешендәге ташландык басуда бу икеләтә файдалы гамәл булган күрәсең. Айза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар безнең хәбәрчеләребез сайлау участокларында эшләвен дәвам итә. Алар әзерләнгән материаллар алдагы чыгарылышларда көндезге бердә очрашырбыз.